Барыбызга сәгать дүртенчедә мин шалтыраттым аңа, мин әйтәм, өйгә кайтам. Ул әйтә, мин ди Наиләргә кереп чыгам дустыма дип инде. Мин өйдә идем инде. Мин көтәм, көтәм, өйгә кайттым, юк. Өйгә кайттым, ул бер үзенең якын дустына инде безнең поселокта шунда юл тоткан булган. Һәм шунда инде алар иптәше инде, дусты инде. Менә инде дулкынланам, минем инде хәзер төер җыела башлады инде тамакта. Шунда бик каты шул сауна яккан булган, бик кызу булган инде менә. Камил шунда гомумән ул яратмыйдыр ул җылы эссе мунчаларны яратмыйдыр ул инде эссесе беткәч кенә керә торган. Монда инде менә нишләптер кергән, кергән һәм анда бер үзе генә калган булган ул анда. Менә шул арада нәрсәдер, әйе, шул эссе нәрсәдер ярамаган инде. Ярамаган. Бик авыр булды инде. Менә бик авыр. Беренче, мин гомумән ничек исән калганымны менә әйтә дә алмыйм. Сезгә шалтыратып хәбәр иттеләрме? Әйе, шалтыратып, мин аннары энем, энем керде, бер туган энем, без бер тирәдә торабыз инде. Шуның белән киттек. Шул йортка инде. Анда җәяү генә инде, без ерак ара түгел яшәү. Без каршы алырга дип чабабыз инде, чабабыз. Һәм шунда шалтыраталар телефоннан: «Камиль абый здесь, его, он умер», — дип миңа менә шулай. Мин инде нишләргә белмичә, мин кылтырый башладым, мин ышанмыйм, моңа ышанып та булмый бит инде. Шулай инде. Менә шунда подвалга төштем һәм шунда ләүкәдә ятадыр Камил абыегыз. Инде әлбәттә әйтәм ич, менә ничек исән калганымны мин аңлата да алмыйм. Беренче елны мине гомумән гел саклап чыктылар. Минем ике иптәш кызым инде, Гөлсинә, Зәйтүнә. Алар да үз башлары аша уздырган минем дусларым, хәләл җефетләрем шулай югалткан. Әйе, алар минем хәлгә кереп, мине көндә сакладылар инде. Чиратлашып, аннары икесе бергә. Менә шулай ел узды, менә тиздән инде 2 ел була. 28 декабрьдә 2 ел була, ул 20 ел булды. Гомумән менә икеле саны нишләптер менә быел мине менә 20 яшьтә мин әниемне югалттым. Быел минем әтием вафатына 20 ел. 20 елда Камилем юк булды. Менә ничектер менә икеле саны ничектер нумерология буенча мине шулай озата бара. Озата бара. Күңелсез хәлләр белән. Әйе, күңелсез хәлләр белән. Менә мин хәзер инде анализлыйм тормышымны. Нинди бәхетле.